Bu atnada Uzak Bank tüp stavkını 14'ten 11%'a kadar kimetti. Mını iqtisat tutuqlana dip anlarga mı? Başka sebep var mı? Bu indi bizning iqtisodni ko'tarish uchun, chunki esga tushiram, 3 oylik bizning indi Uzak Bank refinansiya stavkasini 20% etdi. U vaqtda xatirlaysiz panika boshlangan edi. Kishilar bizning banklardan aqsh ola boshladilar. Ham endi ko'p kishi kredit ola boshladi. Kerakmi, kerak tugilma tovarlar alır üçün indi. Mana bu situatsiyani aniqlatish uchun Uzak Bank 20%ga mingizdi stavkani indi. Bu qaror bo'lishdi. O panikani bugungi kunda biz ko'rmaymiz ema. Hozir endi lekin shul yog'i bor, stavka zo'r bo'lgach, demak u endi iqtisodga teskari yo'naltish yasasaga, chunki bizning ekonomika u kreditsiz yashay olmaydi. Masalan, endi biznes предпринимательler производство түсірге яки chet ellardan tovar sotib olарга да алар кредит акчасын куллана. Шуңа күрә ставка зур булган сайын, рефинансирование ставкасы зур булган сайын, аларга кредит алу авыррак, һәм ул кыйммәтрәк була инде. Инфляция бүгенге көндә үсми. Бүгенге көндә әйтик инде Үзәк банк кабул иткән карарлар алар үз эшен эшләде. Инфляция бәя артуда тукталды дип әйтсәк була. Әлбәттә инде кайбер төрле товар әзрәк арта, кайберсына кими. Туктады. Шуңа күрә Үзәк банк соңгы 1 ай эчендә 20%-тан инде 11%-га төшерде. Мартта ипотека алучылар 3 тапкырга кимәгән. Менә ставканың кимүе яңа фатирлар икенче ел торак алуда җанлануга китерерме? 3 айлык булган хәле кайта алмыйбыз бүгенге көндә. Чөнки ставкалар төште дә, сатып алу сәләте безнең халыкны кими. Аннары бит инде менә һаман инфляция дибез име, инфляция арта, ләкин бүгенге көндә шул ук хезмәт хаклары алар бәре алынхар артмый. Ипотека ставкасы түгел, именно менә фатирларның бәясе төшмичә, без инде фатирларны күп алу тизгенә кайтмас дип беләбез. Соңгы ай ярымда бу төп ставканың инде 3нче тапкыр кимүе әле тагын булырга мөмкин дип фаразлыйлар. Күпмегә? 1% бүгенге экономик өчен бәре күп. Бәре күп, biz ел ахырына хар көтәбез, аны төшерүләр дип тагында. Бизнес көтә 3-4%. Әлбәттә, Үзәк банкның төп эше ул карый инфляцияга име. Хәтта соңгы атнада дефляция дигән. Дефляция ягъни бәя кайбер продуктларга бәяләр төшә башлады дип әйтик. Әгәр дә бу тенденция дәвам итсә, әлбәттә Үзәк банк төшерәчәк. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә дә.